Бюроның инде беренче утырышын без ныклап җыярга булдык. Милли шура бюросының беренче утырышы бу. Залда галимнәр, төрле өлкә белгечләре 15 әгъза. Аларны бүген борчыган төп мәсьәлә халык санын алу нәтиҗәсе. Бу безнең өчен иң зур сорауларның берсе. Бүген көндә 16 миллионда 600 мең халык прошега язылган инде милләтсез. Шуңа күрә без барыбер үзебезнең фикерне әйтәбез, монда төп дошман ковид булса да, ләкин үзебезнең дә эшләп бетермәгән эшләр күп, халкымның киметүе дә бар. Ләкин инде без моңа төпләп җавап бирергә тиешбез. 10 ел эчендә илдә 600 мең татар кими алмый диләр. Исәпкә алмауның сәбәбен төбәкләрдә өйрәнә башлаганнар. Әлегә пандемия төп сәбәп дип аңлаталар. Элек инде ул шәһәрдә генә бик кысылмаса, көчле булмаса, инде хәзер авылларда шуны бик түбән дәрәҗәдә үткән нәрсә дип күрдек без аны. Җанисәпнең өлешчә интернет аша уздырылуы өлкән буын халкын читләп узуга китәде дип саный кайбер белгечләр. Средняя численность 5 миллион чамасы барга тиеш. Демәк, безнең объектив сәбәпләр дә бар. Әгәр дә халыкның официаль переписной лист нигезендә кирип сорашмаса, ул вакытта мәгълүматны алалар полиция һәм башка шәһәрләр, анда хәзер закон буенча милләтне күрсәтергә ярамый. Телдә юк анда. Татарча сөйләшүчеләрнең 10 ел эчендә 1 миллион кешегә кимүен дә галимнәр җанисәпнең тиешле дәрәҗәдә оештырылмауы белән аңлата. Исәп алучылар халкыбызга барып җитмәгән. Кеше турында рәсми мәгълүматны кайбер чыганаклардан гына алып язган. Шуңа да милләтен күрсәтмәүчеләр арткан дип искәртәләр. Әгәр 2010 елда андыйлар 5 миллион ярым булса, монысында 16 миллион ярымнан артык. 51 мең булганбыз, 2010 елда хәзер 34 меңгә кемгәнбез. Но монда нәрсәкә, монда инде основной вопрос человеческий фактор. Монда решетламаганнар. Шул кешеләр бар, шул авылда исән-саулар, балалар тудырып ятабыз, эшләп ятабыз. Ну, бер 10% инде может иткәндер Татарстанга. Чит төбәкләрдән Татарстанга күченү күренеше күзәтелә. Шулай ук демографиядә халкыбыз саны кимүгә сәбәп. Бүген бер татар хатынына 1,6 бала туры килә икән. Менә ул тискәре күренеш. Без болай да һәр демографик чыкырда утырабыз. Әмма бала да табылмагач, ул билгеле начарлайды. Безнең ялгызлык проблемасы да бар инде. 30дан артып киткән яшьләрнең гаилә кормавы. Бу да тикшерү мәсьәләләренә керергә тиештер. Татарның төгәл санын белү өчен төбәкләрнең җанисәп комиссияләренә мөрәҗәгать итеп бәйсез җанисәп уздырырга тәкъдим иттеләр. Һәрбер төбәктәге татар оешмаларына мөрәҗәгать итәргә, алар мөрәҗәгать итсеннәр үз чиратларында җирле переписной комиссияларга һәм сорасыннар, каяк китте безнең татар дип. Җавап бирсен комиссия. Инде бөтен дөнья татар конгрессы нигезендә һәрбер автономия җитәкчеләре безнең үзәкләрдә, мөфтиятләрдә аңлатулар сорыйлар, һәм без инде төрле яктан да әйтеп карыйбыз. Ләкин бу безнең өчен иң зур сорауларның берсе. Бюро әгъзалары киләчәктә ничек эш итәргә кирәклеге турында фикер алышты. Күпчелек тел язмышын милли мәгарифнең сыйфатына бәйли. Татар балалар бакчалары, татар мәктәпләре, милли университет кирәк дип сөйләштеләр. Татар тарихын һәркем укый алырлык итеп кечкенә китапларда бастырырга һәм милләтнең киләчәге өчен бик күп төрле эшкә тотынырга. Татар телен өйрәнү, татар тарихын, гомумән милли һәм дини аңны формалаштыру үзәкләре булырга тиеш. Менә бу юнәлештә әлбәттә без шуны көчәйтергә тиешбез. Бик күпләр гаеплене эзләмәкче була. Гаепле барыбыз да. Менә никадәр татар бар, татарлар барысы да гаепле. Әгәр дә без менә бу җанисәп алуда инде тискәре тенденция юнәлешне күргәнбез икән. Менә мин шуңа күрә әйтәм, иҗади эзләнү булырга тиеш. Эш җитә барыбызга да. Менә бүгенге сөйләшү шушы максатта безнең барыбызны да җигелеп эшләргә чакыра. 2030 елга халык санын алуга әзерлекне бүгеннән үк башларга дип сүз куештылар. Бу милләттәшләребез яшәгән барлык төбәкләрдә дә актив эш алып бару дигән сүз. Бюро әгъзалары мартта кабат җыелачак. Фәйрүзә Мәҗитова, Ләйсән Сәетова, Яңа Гасыр каналы.